Аппақ қыштың сірлі бір мезгілінде ақ бурандар ойнаған мәлдә үзенең 55 яшьлек гомер байрамын билдәләүсе Әбиәлилов Мансур Дамир улын бар йөрәктән тәбрикләйбез. 1966 елдың 31 гыйнвар көне Күгәрсен районы Етебулак авылында Әбиәлилов Дамир һәм Венераның гаиләһендә Мансур исемле малай дөньяга аваз һала. Ул Етебулак авылының башлангыч классын укып, Күгәрсен авылының мәктәбен тамамлай. Әрмес сафтарынан кайткас, язмыш елдәре Томск өлкәһенең Стрижевой калаһына килтерә. Кадерлебез хәзерге көндә Сибай калаһында гаилә корып яшәй. Ул озак елдар Сибай тау байыктыру комбинатында намыслы хезмәт итә. Лаеклы эше өчен күп кенә мактау кагызлары белән бүләкләнде. Гаиләһендә өлгеле ир-егет, хөрмәтле атай, яраткан карт атай ул. Бүген уның матур юбилее 55 яше тулу айканлы кайнар котлайбыз һәм иң йылы һүзләребезне yetkерәбез. Һиңә гомернең иң озынын, бәхеттең иң зурын, шатлыктарның иң улыһын юллайбыз. Якты ал таңдар, зәңгәр күктәр һинең күңелеңдә һәр сак яктыртһын, балкытып торһын. Тормыш авырлыктарына бирешмәй, һәр аткан таңга, килгән язларга куанып, үткән гомергә үкенмәй. Балаларыңдың изгелеген күреп, яшәлә, яшәле. Әлегеләй алсак йөзле, изге күңелле булып, авырымай, һыҙланмай, озон гомер ит. Котлы булһын туган көнең, нурдар сәсһен һәр сак йөзең. Кайгы хәсрәт күрмәй, бәхет менән үтһен һәр бер килер көнең. Зур уңыштар юлдаш булһын, көндәреңдә шатлык бидәһен. Сәламәтлек ярты бәхет диләр, ошо бәхет ситләп үтмәһен. Иң изге теләктәр менән һине яраткан, хөрмәт иткән тормыш юлдашың Зөлфия, улың Айнур, кызың Илмира, киленең Лира, гиянең Баязит, киявең Фаяз. Хөрмәтле Мансур Дамир улы, якындарыгызның изге теләктәрен моңлы йырга кушып юллайбыз. Юбилейгыз тик изге хәбәрдар, имен иртәләр, бәхетле көндәр алып килһен. Bir qarında yatıb, ulaş qalıb, бұл dünyaga avaz bergan biz. Bala soqdan birgə üskən bizdə, qayğı şadlıqlardı бүлеген biz. Bala soqdan birgə üskən bizdə, qayğı şadlıqlardı бүлеген biz. Yıllar ahı, yıllar barahı, ul başına kullar halahıla, tuğandardın bulmay uyanı, birge menge birge qalahı. Tuğandardın bulmay uyanı, birge menge birge qalahı. Qayğır məlli ömür ulatıyıb, bir-birgə bitşun həmihimdir. Tuğan yəlli bulmağandarğına, tuğan qədrdərin bilməydir. Tuğan yəlli bulmağandarğına, tuğan qədrdərin bilməydir. Yıllar ahı, yollar barahı, ul başına kullar halahıla, tuğandardın bulmay uyanı, birge mengi birge qalahı. Tuğandardın bulmay uyanı, birge mengi birge qalahı. Ошо күндә һинең тауган күндә йортыгызга шатлык иңгәндер. Балам тыгды диеп атай ул көн, атлап түгел йөгереп йөргәндер. Балам тыгды диеп атай ул көн, атлап түгел йөгереп йөргәндер. Yıllar ahı, yıllar barahı,
мәңгі бірге қолағы, бірге мәңгі бірге қолағы.